Алло. Салам. Ничек хәлләр? Яхшы. Новая шапка. Башлык түгел ул. Мин әйтәм, берәр күрешеп, берәр качан ресторанга бармайбызмы? Шалтыратма миңа, зинахарларымчы, шалтыратма миңа. Твоя жена меня убьет, аңлыйсыңмы? Убьет. Кем белән сөйләшәсең син анда? Беркем белән дә сөйләшмим. Күсәк. Ой. Простите, пожалуйста. Он мне сам позвонил. Мин түгел. Давайте пока. Алкаш. Хыянәт иткәнсең бит.